Нишеп әйтергә, бик матур көрәш бара. Көрәш урнысын бик яхшы матур итеп әзерләнгәннәр. Сәхнәләр бизәлеше, шушы тантананы ачу бик зур югары әзерлек белән узды. Мин бит инде азрак артист буларак та карыйм. Күрәм, бик күп чыгымнар эшләнгән, чөнки менә шушы экраннарны кую, һәрбер действиегә экраннарда видео әзерләнгән, һәрбер чыгыш, һәрбер сүзенә кадәр, һәрбер нуктасына, этеренә кадәр уйланган шушы сценарийлар әлбәттә минем күңелемә бик хуш килде. Оештыру шулай бик матур, менә егетләр инде безнең команда Баулы ягы дип әйтәсем килә, без аэроклубта. Анда да бик җылы каршы алалар. Ашатулары безгә бит инде әйтик, спортсменнарга көрәшкә ашарга яхшы кирәк. Ашау ягыннан да барысы да алдан ук сөйләшенгән, алдан ук барысы да эшләнгән. Бик тәмле итеп егетләрдән үземдә шунда ук менә булдымалар белән бик тәмле итеп завтракларын да әзерләделәр, ужиннары да шуңа күрә. Теге ниндидер бәйләнергә теләгән очракта да бәйләнеп булмый, ниндидер кимчелекләр барысы да персонал әйтәсем килә. Менә монда спорт школаның, Юностьның һәм башка спорт школаның сотрудниклары прямо йөгереп эшләп торалар, һәрберсе дә теге сәгать кебек куелган, үз вакытында барысы да эшләнә килә. Шуңа күрә мин беләм, монда бик зур эш куелган, бик зур таләпчәнлек бар, монда җитәкчеләрдән дә һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде әлбәттә шушы хакимият башлыгына, Айдар Фаслаховичка, шундый матур, зур югарлыкта шушы турнирны оештыру инде. Ну, көрәшкә килгәндә, көрәштә ниндидер теге тавышсыз бер вакытта да көрәш булмый. Ул булырга тиеш, ул бер тавышсыз гына теге булса көрәштә булмас иде. Ул теге ничек әйтергә кирәк? Шул көрәш барышында була торган, ярышта була торган әйбер, анысына нормально, адекватно без беләбез, күрәбез. Судьялар арасында да, тренерлар арасында нидер эш буенча нидер конфликтлар килеп чыга, ансыз ул көрәш була алмый. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шундай матур, җылы хәтта боз сарае җылынды. Менә әйтәсем килә, бозы гына эремәсә ярар иде дип, безнең кызу көрәштән дип куркып торам инде. Көрәшчеләрнең әзерлеге әйтәсем килә, безнең менә һәрбер веста, мин инде интервьюларда әйткәнем бар, һәрбер вестада безнең унлап яхшы әзерлекле көрәшче егетләребез бар. Алар ел дәвамында әзерләнеп килә һәм менә шул унлабаның менә соңгы әйтик бүгенге көнгә калды да инде шул яхшы техничный, яхшы әзерлекле көрәшчеләр. Әйтәсем килә, алар бит инде бу көрәшчеләр арасында дөнья чемпионнары да көрәшә, Россия чемпионнары да көрәшә. Менә әйтәсем килә, урын очмакта булсын, менә шушы Ильяс Галимов истәлегенә менә махсус приз оештырылуы бик шатландырды. Шуңа күрә кирәк, менә көрәшләрне инде барыбыз да карап утырабыз. Шуннан да егетләр арасында бик техничный, матур бросоклар, матур движение белән көрәшкән егетләр бар. Шулар арасыннан сайлап, менә бер егеткә бит инде шушы приз бирергә тиеш. Мин бик шат шушы Ильясның исемен күтәрү, аның исемен мәңгеләштерүнең бер адымы дип саныйм, чөнки безнең легендар көрәшчеләребез бар. Алар әле күбесе Аллага шөкер исән сау. Аларны миңа калганда әле исән чакта шушы легендаларның кадерен белеп калырга кирәк дип уйлыйм.
келем Биектау районынан. Бұл турнирда 15-ші тапқыр қатнашам. 9 тапқыр Муса Җәлил турнирын ұттым. Менә бұсы Алла берса 10-ші тапқырға, Алла берса чөнки финалда 130 килода көрәшәчәкмен. Дөрестән дә бу шушы Муса Җәлил турниры теге ел күләм ярышларның иң зур ярышларның берсе булып санала. Чөнки монда Татарстаннан түгел, Россиядан да киләләр. Теге Башкирия, Чиләбе, анда кече егетләр без бар безнең. Алар да монда катнаша. Бу турнирга килгәндә Минзәлә районы бу турнирны зур дәрәҗәдә ачылышларны шундый матур ясадылар. Теге бөтенесе дә организованы дип әйтәсе килә. Әлбәттә бу шушы район главасының тырышлыгы һәм аның җитәкчелекнең дип әйтәсе килә. Дөрестән дә бу районда шундай көрәшне ярата торган кешеләр яши дип әйтәсем килә. Аларның берсе безнең сезнең менә Яскәр абый, Яскәр Музафар Минимулович була Яскәр абый. Аннан икенче кеше ул Мәгасим абый. Булар көрәшкә җаннарын, тәннәрен бирә торган кешеләр. Теге көрәшне поддержать итеп, алар көрәш ярышлары үткәрәләр. Менә шушы кешеләр Яскәр абый белән Мәгасим абый. Аларга бик зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Шушында килгән менә теге Татарстаннан килгән безне менә мәсәлән без башка көрәшчеләрне алар үзләренә җыеп кунак иттеләр һәм менә ул матур күренеш дип әйтәсе килә. Бу ярышка килгәндә дөрестән дә менә бик матур ярыш үтә. Әлбәттә көчлеләр генә җиңә. Менә хәзер ярышның ахырына якынлашабыз. Хәзер алда финалларны карыячакбыз. Чемпион исемендәге әлеге авырлыкта Юность икенче урында. Молодцы егетләр. Молодцы. Теге ел Муса Җәлилдә финалда 2дә калган идем, быел менә 1дә калдым. Балташ егете белән икәү килгән 63-кә. Икебез дә финалга хәтлек чыгып, финалда көрәш тегән белән кызганычка каршы җәрәхәт алды. Җәрәхәт алса да теге җиңәсе килде инде шушы ярышта. Шушы ярышта җиңәшем, бу минем өчен бик зур дәрәҗә. Үзем менә беренче тренерым Фәритне Фәнәтватыш үзебезнең авылга тренер булып килгәч шөгыльләнә башладым. Казанда Хайбуллин Илдар Минмөхәммәтовичта шөгыльләнәм. Ике тренерыма да бик зур рәхмәтле. Шулай ярышка әзерләгән өчен, чемпион ясаган өчен. Şulaydı, 70 kilogram. Жеңүүчү чемпион исемендәге uladı. İskandер Murtazin. Әлбәт. Айнас Телеров, Жаллыдан икенче урында.